Хикәйә. Ғәйеп. Буранлап та ҡуясың. Ишеп яуа быйыл ҡар. Жәй буйы яумаған яңғыр ҡарға әүерелеп, җирне суғара буғай. Ни пешәғемә шушы буранда юлға шығып киттең, жылы өйдә ҡоймаҡ пешереп ятмыйша. Бетмәс иде базар, башҡа көнне шығар идең, дип үземне сүгәм. Чаллы базарының иңен буйын йөрөп, балама кирәкле нәрсәләрне алып ҡайтырға сыҡтыҡ. Ә автобуслар юҡ. Буран сәбәпле рейслар кишектерелә дип иғлан биреп торалар. Вокзалның көтү залына кереп, транзит рейсны көтәргә булдык. Улым теләгәнен алдырғанға күңеле булып, суыҡта йөрөп күшеккән боронон жилкәмә терәп, йоҡлап уҡ китте. Янымда ултырған 50 йәшләр тирәсендәге абзый да үҙ яғына иртәдән бирле юл-уңай транспорт көтә икән. Бик сүсшән булып сыҡты. Бәлки, бүлдермәй тыңлаусы булғаннан файҙаланып, эшен бушатасы килгәндер, үзенең ни йомошлап йөрөүен сөйләп китте. Абзыйның кинәт шит кешегә ачылып китеүе сәйерерәк тойолса да, язмышы ҡыҙыҡлы булып сыҡты. Аның салмаҡ тауышынан ойоп, мин тыңладым да тыңладым. Мин ғүмер буйы жан сөймәгән, күңелгә ятмаған хатын белән йәшәдем. Үзем бер рәхәт күрмәдем, аңа да күрсәтмәдем. Яратып өйләнмәдем. Шулай туры килде инде. Сөймәгән хатыннан туған балалар да ят була диләр, дөрөстөр. Ҡағып суҡмасам да, улыма, ҡызыма мөкиббән китмәдем. Дөрөҫ, эшләп тапҡанымнан айырмадым. Аш яланғаш түгел иделәр. Тик рухи яҡынлыҡ булмады арада. Кино циркларға йөртмәдем, тәбиғәт ҡосағына ғаилә белән йөрөү, уртаҡ эш-фиғелләр булмады. Балалар тәләп иткәндә дә 100 сәбәп табып кире ҡаға идем. Хатынымны әйткән дә юҡ, ҡунаҡҡа барсам алмадым, ялға китсәм ул өйҙә ҡалды. Аның ғаиләне саҡлар өсөн нисек тырышыуын белдем. Арабыҙҙа ни булса да балаларға мине хурлап, ләм-мим дәшмәүен күрә килдем. Ғүмергә башҡа ир-атҡа да әйләнеп баҡмады ул. Битарафлығым белән нисек рәнжетсәм дә, тормоштағы һәр уңышсыҙлыҡ өсөн гел үзеннән үш алсам да, түзде, ҡаршы әйтмәде. Ярата иде шөнки. Әйҙә ярар, миңа хәзер барыбер дип донъяға төкөрөп, өйләнергә тәҡдим ясағас, ул йылап ебәргән иде. Жүләрерәк ахыры, башҡа берәү булса көләр иде. Тушны бар да өйҙә түгелменең дип уйлаған идем. Ә ул ҡосаҡлап мине шашып үпте. Ҡурҡҡан идем, юҡҡа сығарсың да табалмам дип ҡайғырған идем. Беренсе күреүемнән бирле яратам. Үкенмәҫһең, бәғрем, синең өсөн генә йәшәрмен, дип йылый-йылый мәхәббәтен аңлатты. Минем өсөн аянышлы, бимазалы көннәр иде. Күңел әрнеүеннән, йөрәгемнең туҡтаусыз сулҡылдауынан бер дауа да таба алмай интеккән көннәрем. Күкрәгемдә әше таш булып ҡатҡан рәнжеүне, хыянәт әшесен үзем генә күтәрә алмам күк тойолдо. Шиғырҙәгечә, жылы ҡул кирәк иде яраларымны бәйләргә. Очраҡлы танышҡан Сәрйә ҡызый ихтыярсыз сайланған юатыусы булды ул саҡта. Йылмайыусан, наҙлы, итәғәтле татар ҡызы. Дөрөҫөн әйткәндә, гел иләмсез булса да, илтифат итмәс идем, барыбер өйләнер идем. Ҡиәфәт холҡо түгел, йөрәгемне миллион кисәкләргә ватҡан башҡа ҡыздан үш алырға ҡулай булыуы мөһим иде. Нисек яраласа да, нисек кимсетсә дә, өзөлөп яратҡан, бер генә миҙгелгә дә исемнән сыҡмаған Валя, анысы сөйөүем хужасы иде. Чаллы автомеханика техникумында таныштыҡ без аның белән. Бер курста уҡыдыҡ. Ул минең беренсе мәхәббәтем иде. Ғаиләләребеҙ КАМАЗ төҙөлөшөнә йыраҡ Украинадан күсенеп килгән.
Татар иле уртасында бер милләттән, бер диннән булган кызны табуыма әти-әниләр бездән артык куанды бугай. 80нче еллар башы, һәр нәрсә талонга, кибетләрдә шар тәгәрәтерлек. Ә Валяга мәхәббәтем шулкадәр көчле, гел куандырасым килә. Шоколад, кәнфит белән сыйлыйсым, кино дискотекаларда йөртәсем, алкабалдаклар аласым килә. Шибәрлеккә чамасыз Хохлушкама группа егетләре ничек ымсынып караганын күрмиммени мин. Ял кичәләрендә мин Валяны биленнән эләктереп зыр-зыр әйләндергәндә ничә көнче күз аркамны тишәрдәй булып янганын сизмиммени. Ах, Валя, Валя, минем сөйкемле Хохлушкам. Валерочка, җаным, дип йөгереп килеп муеныма сарылуларың, беренче үбешү, беренче бергә оттырган таң, язгы чаллы кичләре, мәңге онытасым юк. Мин сине генә күрдем. Укуым синең өчен, группа активисты булуым синең өчен, гитарада уйнавым синең өчен, төннәрен пристаньда йөк бушатып акча эшләвем дә синең өчен иде. 4 ел гел бергә булдык. Чертежларыңны мин сыздым, экзамен зачетларыңа мин әзерләдем. Үзең үк син булмасаң, сопромат бирә торган кешемени мин, дип шаярта идең. Армияга чакыру кәгазе килгәч, икәүләшеп еладык. 2 ел бит, ничек түзәрбез? Эх, аерылды юллар. Хатлар еш языштык. Служаклар көнләшәләр иде хәтта. Валяның фотосына карап, тел шартлатучылар күп булды. Мин армиядан кайткач, өйләнешергә сүз куешкан идек бит. 2 ел буе шул өмет белән яшәдем. Миннән 1 ай алдан демобилизацияләнгән чаллы егете Коляга күчтәнәчләр биреп җибәрдем. Сөйгәнемне алданрак шатландырасым килде. Хезмәтемнең соңгы аен итеп-төртеп үткәреп, Валям янына ашкындым. Хәзергедәй күз алдымда бер кочак чәчәк күтәреп, 2 баскычны бер итеп ул яшәгән 5нче катка йөгереп мендем. Сагынуым шул кадәр көчле иде, хәтта ишекне Коля ачканга да игътибар итмәдем. Валяны күтәреп алып кочып үбәргә тотындым. Соңрак кына аптырап калдым. Коля каршымда эчке штаннан басып тора иде. Гафу ит, Валера, шулай килеп чыкты, без бер-беребезне ошаттык. Коля бездә турып калды. Без аның белән ачуланма, шулай килеп чыкты, дип ыкмак килгән Валя күзләрен яшереп Коляга ышыкланды. Минем аяк астымда җир ярылды. Шул кадәр оятсыз рәвештә 2 якын кешем, дустым белән сөйгән кызым бер юлы хыянәт иттеләр миңа. Арттан килеп агулы хәнҗәр кададылар. Ничек түзмәк кирәк? Мин Коляның измәсен изеп, фатирларын пранзоран китерүемне 2нче көнне милиция бүлегендә генә белдем. Акылым күпмедер вакытка сүнеп торган күрәсең. Стресс хәлендә була торган күренеш икән. Монысын соңнан белдем. Шул хәлдән соң Чаллыдан чыгып киттем һәм 20 ел кайтмадым. Бүгенге көнгә кадәр. Шәһәр үзгәргән, бар да башка, үзгә, ят. Мин генә һаман шул яралы гашыйк булып яшәгәнмен. Үз хыялларым эчендә. Үзем генә төзегән алсу дөньяда яшәгәнмен. Бу дөньяда бары мин һәм мәхәббәтем Валя булган. Яши торгач гафу иткәнмен инде мин аны. Гел уйларымда аның белән сөйләшеп, киңәшеп, чын булмаган тормыш белән гомер иткәнмен. Бу яшерен дөньямда балаларыма да, хатыныма да урын булмаган. Валяга булган мәхәббәт бөтен дөньямны биләп, миннән наз, игътибар көткән якыннарымны барыннан да мәхрүм иткән. 20 ел күрешмәгәннән соң бүген ниһаять Валя белән очраштым бит мин.
Махсус кайттым, сагынып күрәсем килеп, гомерем буе бар уемны биләгән чибәр Хохлушканың күкрәгенә башым салырга дип кайттым. 5нче кат. Таныш ишек. Я, Хода. Улмы соң бу? Юктыр, булмас. Имәнеп киттем. Югалып калдым. Кая минем назлы гөлем, Валечкам, кая талчыбыктай Зифа ярым? Тәмәке тартып, карлыккан тавыш белән кичә генә күрешкәндәй, «Привет!» диде миңа ят хатын. Сары тешле авызын зур ачып, шаркылдап көлеп җибәрде. Ирләрчә шалт итеп җилкәмә сугып куйды. Көлгәндә Валяның өйәге бер юлы селкенеп куя. Алагаем калынайган иләмсез гәүдәсе якынча гына да хыялдагы кызныкына туры килми. Коля белән бер генә ел яшәгәннәр. Аннан тагын 3 иргә барган. Берсе белән дә яши торган булмады, дип барысын да аты юлы белән тәфсилләп сүкте. 2 атадан 3 баласы бар. Süt заводында упаковкада эшли икән. 1 сәгать чамасы хәзерге Валяның 100 чалымнарында элекесен эзләдем. Тапмадым. Йөзе дә, үз-үзен тотышы да, бер артлы шәркәләргә аракы коюы да шит иде, ят иде. Күңел кайтаргыч иде. Сүз ялганмады. Мин дә сине берничә тапкыр иске фотолар актарганда искә төшердем. Шәп тә йөргән идек түлке, дип искә алды Валя безнең сөю тарихын. Шуннан ары мин инде артык 1 минутта бу фатирда кала алмадым. Фикерләремне җыя алмыйча шәһәр паркына кереп чүмәштем. Ах, Валерий, Валерий, ах, җүләр нәрсәкәй. Ничә еллар буе шушы Валя дип шашындың бит. Гаиләңә биреләсе күпме җылыны, ата-назын иң якыннарыңнан күпсендең. Алма кебек 40та да нәфислеген җуймаган, алтын ана, менә дигән хуҗабикә булган Сәрияңне сарыга салдың бит. Татарва дип кенә мыскыл иттең бит син аны. Хатын-кыз буларак җылы сүз ишетмәде. Бер наз, игътибар күрмәде ул. Чын күңеленнән мине сөйгән. Балаларымны кадерләп үстергән, һәр гозеремне үтәп торган Сәриямә ничә еллар битарафлык күрсәттем. Милләтен, туганнарын, гореф-гадәтләрен кимсеттем хәләлемнең. Имеш, дуңгыз ите ашамый, кылана, имеш, чисталык дип артык шәпши, имеш, хәмер ичми, мәҗлесләрдә кинәнеп гүләйт итүне өнәми. Соң, булар бар да аның кимчелеге түгел, өстенлеге булган икән бит. Туганнарымны хөрмәт итте. Дини бәйрәмнәремдә таба ашы пешерми, кутламый калганы булмады. Ә мин татар илендә гомер итеп, сүгенүдән кала бер татар сүзе отмадым. Что син? Мин бит үз милләтемнән, үз динемнән булган Валяны яраттым. Минем өчен җанын бирергә әзер татар хатынын кешегә санамадым. Ник соң миңа үземнең мәгънәсезлегемне, мәлгунлегемне аңлар өчен 20 ел вакыт кирәк булды икән. Элекке сөюгә мөкиббән китеп, бүгенге көнемә кул селтәп, каралама язгандай яшәгәнмен бит. Үз-үземә карата күңелемнән нәсихәт, нутык тотып юлга чыктым менә. Үз өемә, үз балаларым, хатыным, үз гаиләм янына. Җан җылымны жәлләп җәфалаган бахырларымны,
рәхимле гамәлләрем белән бәхилләтергә Ходай миңа вакыт бирер микән? Алар алдында гаебемне йола алырмынмы? Шунысы куркыта. Абзый кыйссасын тамамлаганда, буран тынган, көн дә аязып киткән иде. Әйтерсең, Валерий дәдәйнең күңеле белән бергә тәбигать тә тынычланды. Безнең рейсны игълан иттеләр. Хушлашып, һәр кайсыбыз үз юлыбызга кузгалдык.